Ант таулары авазы радиосының хакыйкать яктылыгы тапшыруына рәхим итегез. Бөтен кешелек тарихы дәвамында иң әһәмиятле вакыйгалар турындагы хикәяләр һәр вакыт буыннан буынга тапшырылып килгән. Кешеләр шул рәвешчә үзләренең мәдәниятен сакларга тырышканнар. Бүген без сезне кешелек тарихында 2000 ел элек булган шундый бер вакыйга белән танышырга чакырабыз. Бу вакыйга һәр халык өчен генә түгел, һәр бер кеше өчен дә бик мөһим вакыйга. Чөнки ул һәр җан өчен котылуны кем бирү турында сөйли. Уйлап карагыз әле. Тормышыгызның ниндирәк вакытларында сез Аллаһыга күбрәк мөрәҗәгать итәсез? Шатлыгыз ташып торгандамы, бәлки ай астында тын гына яткан күл төсле вакытыгыздадыр. Рәхмәтегезне белдергән чакларыгызда да аның каршына тезләнәсездер дип та уйлыйм. Тормышыгызга гарасат көне килгәндә тагын кем янына йөгереп була? Нәкъ әнә шул гарасат көнендә безнең кемгә иман итеп яшәүбез күренә дә инде. Әйдә, шундый хәлне күз алдына китереп кара. Син диңгездә зур кимәдә йөзеп барасың. Кинәт коточкыч давыл башлана. Кимәңдә Аллаһы тыныч кына йоклап ята бирә. Шул чакта син үзеңне ничек хис итәр идең? Курку биләп алдымы сине? Аллаһы сине онытты, хәзер һәлак буласың дип уйлыйсыңмы? Әллә кырыеңда бит Аллаһы, ул теләсә нинди давылны үзенә буйсындыра ала дисеңме? Гайса Мәсихның шәкертләре белән нәкъ менә шундый вакыйга була. Әйдә тыңлап карыйк, алар үзләрен ничек тоттылар икән? Без сезнең белән Люк тәкъбир иткән Инҗилне тыңлавыбызны дәвам итик. Галилей диңгезе кичкенә булса да шактый куркыныч диңгез иде. Бер вакыт шәкертләре белән Гайса шуның аргы ягына чыгарга булды. Давыл көчәя ахыры. Ай, ничек үкрә! Тизрәк түк суны! Давыл котыра гына, кимә менә әйләнәм дип тора. Гайса бу вакытта йоклап китте. Устазым! Уян! Кимә җимерелә! Һәлак булабыз бит! Дулкыннар бигрәк көчле, батабыз, коткар безне, устаз! Гайса торды, давылга туктарга боерды. Без котылдык! Иманыгыз кайда? Диңгез тынгач, кимәдәгеләр Гараса җиренә килеп җиттеләр. Текә яр буенда дуңгыз көтү йөри иде. Гайса ярга басарга да өлгермәде. Аның каршысына җиннәр интек турудан акылыннан шашарга җиткән ялангач берәү килеп чыгылды. Гайса, Аллаһның улы. Сиңа бездән ни кирәк? Үтенәм синнән. Газаплама! Исемең ничек? Аскар, үтенәбез. Раббы, безне укуңа җибәрмә. Дуңгыз көтүенә җибәр безне. Зинһар, Гайса. Гайса явыз рухларга дуңгыз көтүенә керергә боерды. Алар Гайсага буйсындылар. Эй! Кая! Туктагыз! Дуңгызлар өерләре белән кыядан диңгезгә ташландылар.
Yo'qol bundan! Sen sihirchi! Yo'qol! Ket bizning yerdan! Yo'qoling'iz! Barig'iz da yo'qoling'iz bundan! Jinlerden qutulgan bu kişi üstüne aybir saldı. Onun yüzüne iplilik indi. Qo'ya barsang dartingdan borman. Zinhar, ruxsat et. Үйіңе қайт. Алланың іші турында сөйле. Ул ne Gaysa kuşkan şeşledi de. Kayağına barmasın. Gaysa'nın onun turmuşun nişik üzgertuğu turunda söylep duyalmadı. Dünyada iblis jinler buluğun bilesin miken sen? Аларның кешеләрне күрә алмаулары, һәр даим кешеләрне һәлак итәргә омтылулары турында уйланганың бармы? Игътибар ит. Бөтен гәҗит журналлар сихерчеләрнең, күрәзәчеләрнең белдерүләре белән чүп-чар белән тулган. Кайсы бызым ясый, кайсы бызым кайтара, кайсы син яратканны сиңа карата, хәтта кайберләре әллә нинди авырулардан да терелтә. Беләсеңме, иблис кармакны бик оста сала ул. Вәсвәсәгә хәзер эләктерә. Бит Аллаһыга каршы чыкканчы, ул иң гүзәл фәрештә булган. Ә хәзер ул һәр кешене үз янына тартмакчы була. Һәм моны бик шома усуллар белән тормышка ашыра. Ул һәр кем нәрсәгә мохтаҗ, аңа шуны тәкъдим итә. Мәсәлән, сәламәтләнүгә өметен җуйган авыру ахыр чиктә сихерчегә бара. Ә сихерче ярдәм итәме соң аңа? Әле ничек кенә итә? Ләкин син Аллаһының иблисне бур, ялганчы, һәлак итүче дип сыйфатлаганын онытма. Сихерче, күрәзәчләр законлы рухи кешеләр белән түгел, урланган, Аллаһы каршында законсыз рухи кешеләр белән эш итәләр. Аларның хуҗасы кем булуын син хәзер генә тыңлап үттең. Нәрсә, син аның синең сәламәтләнүеңне бик телидер дип уйлыйсыңмы? Әйе, кыска вакытка хәлең аруланыр. Ләкин аның ахыры синең өчен мәрхәмәтле булмас. Хәтереңә бик яхшылап сеңдереп кал. Оккультизм дөньясына һәр аяк басуың иблисне үз тормышыңа, үз ихтиярың белән чакыру ул. Аның синең тормышыңа карата максатын хәтерлисеңме? Атлаганда адымыңны чамалап, азагы ни белән бетәрен шәйләп атла. Изге язмада Аллаһы багучы, сихерче, күрәзәче, имтым итүчеләргә йөрмәскә куша. Үзенең аларны күрә алмавын әйтә. Бу Аллаһы каршында җирәнгеч эш. Әлбәттә, синең ихтиярың үз кулыңда. Аллаһы барыбызны да азат ихтиярлы итеп яраткан. Тормышыңны кем кулына ышанып тапшырасың килсә, шуның кулына тапшыр. Ә мин сине тормышыңны Аллаһы кулына тапшырырга чакырам. Аның безнең тормышыбызга карата булган максаты игелекле. Ул безне һәлак итәргә түгел, безгә мәңгелек тормыш бирергә ашкынып яши. Ул үзенең яратуын безгә бушлай тәкъдим итә, ә үзе ул ярату өчен бик кыйммәт бәя түләгән. Үзенең бердән-бер улын безнең гөнаһларыбыз өчен түләп, безне гөнаһ кыллыгыннан йылып алган. Ышан моңа, Гайса Мәсих хәзер дә исән. Ул сиңа үзенең яратуын, котылуны тәкъдим итә. Ул синең бу дөньядагы саклаучың гына түгел, ә мәңгелек тормыш бүләк итүчең дә булыр. Ул синең бу дөньядагы саклаучың гына түгел, ә мәңгелек тормыш бүләк итүчең дә булыр. Әгәр аңа иман китереп, аның сүзләрен үтәп яшисең икән, сине бер нинди давыллар да куркытмас, бер нинди гарасат та сине аның яратуыннан айырып ала алмас. Ә Аллаһының сүзләрен кайдан табып булуын беләсеңме? Алар Инҗил китабында язылган. Укы һәм көн-төн фикер йөрт Аллаһы сүзе турында. Шулай эшләргә ул үзе кушкан. Теләсәң без сиңа Инҗилнең татар телендәге тәрҗемәсен җибәрә алабыз. Безнең адресны язып ал. Русия, Татарстан Республикасы, Казан шәһәре, 420-015, абонент тартмасы 99. Без бүген үзеген тыңлаган Гайса видеофильмында җибәрә алабыз сиңа. Үзеңнең почта адресыңны язарга гына онытма. Адресыбызны тагын бер тапкыр кабатлыйм.
Русия, Татарстан Республикасы, Казан шәһәре 420-015, абонент тартмасы 99. Сезнең хатларыгызны көтеп калабыз. Иминлек сезгә. Xudoy jonimni sing'a ketiram. Ey Allohim sing'a umidlanam. Sening so'zlaringni anglar uchun gündün so'zlaringni hayranam. Ey Rabbim yo'llaringni menga ayt, iksindagina mening umid. So'qmoqlaringni menga bildirib, o'z chinlig'ingga meni ayrat. Ey Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Ey Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Menga qilgan yo'martlig'imni sen, marhamatingni esingga ol. Chunki sening adil hukmlaring, dabli so'zlaring tilima bor. Ey Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Ey Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Ey Rabbim o'z isming haqina, günahlarımdan meni şista. Gözlerim sina qarab turalar, kişirsin meni Xudoyim qor. Kişirsin meni Xudoyim qor. Kişirsin meni Xudoyim